Сөйлебізіне біз Қарабаш ауылында 4000 халық мында? 4,5. 4,5. Татар, мұсылман, көпме? 85% мында татарлар яши. Бұл бұрынғы татар ауылы. Менә бұндай тарих бойынша 1634 елғы ташлар табылған еді мұнда. Зиратта. Һәм кіші тілінде 1641 елдан мәдрәсә мұнда эшләп яткан. 1621 елдан Карабаш уже тарихы бар инде аның. Халык монда яшәгән борын заманнан, инде именно Карабаш авылы итеп 1621 елда 400 ел Карабашка. Менә бу мәчет безнең ничек килеп чыккан? Башта язган булганнар безнең инде бабайлар губернаторга язган булганнар. Безгә мәчет кирәк, таш мәчете дип инде. Хәлле бай халкы яшәгән. Бунт күтәргәннәр, бирмәгәч, рөхсәт бирмәгәч. Бунт күтәреп, губернатор килмәсә, менә сөйләшмәйбез дип, губернатор үзе килгән. Бу 1895 елда булган хәл. То есть монда риза булмагач, тавыш күтәреп инде губернатор үзенең, мен бит әле монда губернатор дип берничә кешене ярганнар. Халык алдында. Но куркып Мәскәүгә барып җитмәсен дип таш мәчет төзергә ризалык биргән. Тынычландырган халыкны. Менә кем әйтә инде 1904-тә, 1905-тә уже мәчет эшли башлаган. Но проекты, архитектурасы как 19 века, 19 гасыр. Менә как памятник истории, да? Да, алай дигәндә була архитектура. Менә монда инде бик хәлле халык яшәгәннәр. Бердәм булганнар, төрле монда берничә атлы кешедә булган, мануфактуралар белән аннары булган инде үзләренең. Монда зур авыл булгач, юл өстендә булгач, монда олы юл прям шушы менә хәзер асфальт бит. Менә бу асфальт астында менә шундый зур ташлар, булыжный мостова диләр бит. Шул таштан төзелгән юл бар иде. Бу олы юл бара Оренбург ягына. Казаннан бу дөресен әйткәндә олы юл дибез инде. Аңынчы борынрак Нугай юлы. Ногайская дорога. Казанда Кремльдән чыгамы? Менә шул юл инде, менә ул бара. Шушы килә. Бәлки Сөембикә моннан йөргәндер әле, кем белә, шуңа Ногайская. Мен гел уйлыйм, Сөембикә шушы якларында гынадыр дип. Шул якта, шушы яклардадыр. Юго-Восток Татарстан. Әллә кайдан килмәсе, шуннан булгандыр ул. Северо-западный, может быть, Башкортстан ул. Ул бит инде хәзер генә разделили граница. Ул элек андый граница булмаган. Монда халык әле Батырша 1754-тә, 1755-тә монда халыкны тагын күтәреп, менә мустакиллек турында алар күтәргәннәр инде. Ул безнең ул татар халкының ул национальный герой. Батырша турында әле бик язалар да, менә анда берничә кеше генә безнең Вахит Имамов язды, китап чыгарды. Фаузия Байрамова яздылар, менә алар инде билеп, алар чын теге үзебезнең ул бит даже на уровне Пугачева, не менее. Даже Салават Юлаев, ул бит әле Пугачевның кеме генә булып кына эшләде, ердә бит. Шу полковнигі булган, наверное. Полковнигі. Бу үзе күтәрүче. Шуңа күрә аңарга бик нык монда шушы бу якында түгел, Башкортстанның теге казаклар да бергәләп күтәрелгән булганнар инде. Но Мәскәү инде аны басты. Менә шундый хәл булды. Ул менә советлар чорында нәрсә булды бу мәчеттә? Асы да. Но кеше телендә бар инде ул табылды шундый кешеләр, Карабашлар, төшерүчеләр, манараны бәреп төшерүчеләр. Аларның үзләрендә инде, үзләре уйлыйлар, үзләре беләләрдер, нигә шулай эшләгәннәрен. Мен инде саныйм, бу кирәк әйбер түгел, алай ярамый. Беренчедән бу
Халык мәчете. Халык моннан 30-40 шақырым Шупай бар, Шупай ташы. Шул Шупай ташын арбаларга ташларын тиеп, шулай ташып салынган мәчет бу. Шуңа күрә җәмгыять мәчете, халык мәчете, халыктан җыелган акча белән бу нәрсә күрсәтә? Халыкның бердәмлеген, фикере бер теләген бер, үз тормышын алар үзләре кыра алган белгәннәр, кыра алганнар һәм шуны дөрес иттереп алып барганнар. Кем я әйтик инде, ул ничек хәерче була? Я ул ширле була, я ул ялкау була. Ну, ишүчеләр ул вакытларда булмаган инде ул. Я ялкау, я аңгыра булган инде. Шуларны үз туганнары калдырмыйча тартып, син нәрсә эшлисең, балалар ач, үзең ач буласыңмы дип эшләткәннәр. Хәтта миңа ярдәм итәсең, үлмәскә мин сиңа яшәргә бирәм дип. Менә шундый тәртип булган. Ара әле безгә тагын кайтырга, бу дөресен әйткәндә без югалттык үзебезнең шушы тәҗрибәлебезне. Бу тормышны ничек яшәргә, ничек күрү, дөрес күрү бу тормышны. Ничек шулай менә киләнгән соң бу. Без бит инде шушындый табигатьтә яшибез. Кышы да бар безнең монда, салкын җилләр дә бар. Вот, менә шуны аңлап җәйкене нык кына тиз генә эшләп алабыз да, ну кыш көне инде күбрәк ял итәсең инде, сүздә юк. Ничәнче елны ачылып китте яңадан мәчет бу? Бу мәчет реставрация булдымы? Бу инде шул 91 елдан гына тагын яңадан аңынчы клуб та булып алды, склад та булып алды ул. Башта склад булды. Менә 1920 елны Сәнәк сугышы күтәрелде бит. Вилочное восстание дип әйтәләр, шулай диләр. Но имеш Черного орла. Бу якларда ул Черного орланы белмиләр дә, күрмәделәр дә. И штаб булды, менә шушы мәчеттә штаб булды. Сәнәкчеләрнең. И аны да әйтергә була, сәнәкчеләр яман кешеләр дип, но алар бит саклаганнар. Продразверстка дип, монда синең бөтенләй кырып алалар, балаңа да калдырмыйлар, үзеңә дә чәчәргә дә калдырмыйлар. Шуңа күрә нишләтергә? Шуңа күрә син инде тырышасың аны сакларга, менә чыгалганнар көч булып, бердәм булып, чыгалганнар каршы сез нәрсә эшлисез дип. Это же отстаивание своих прав. Это менә на современный лад это бик дөрес бит. Менә шундый кеше үзе дә моны 32 елны, 33 елны Казаклар беренче елны килделәр, аннары башкортлар килде. Һәрбер илгә 7-8 авыл монда, шул үйләргә халыкны кертеп, аларны муша кертеп, битләрен, ниләрен жуып, чәчләрен кыркып, менә шулай итеп, башта аннары гына кертеп тигә. Кышны чыкканнар, малларын ашап бетергәннәр, кешесе монда үлгәләгәннәр инде. Даже кыргыз зираты дип йөртәбез без аларны. Ул инде Киргиз Кайсаки, ул инде шул казаклар инде ул. Может кем белә, может это Малый Жус. Малый Жуснан бу якынрак бит монда. Бу якынрак. Ачлыктан качканмы? Ачлыкта 32 елны. Анда татарлар саклап калдылар. 2 елны башкортлар шундый хәл булды. И яз көне үзебезнең бабайлар, үзебезнең татарларын биреп, башкортларга да, казакларга да биреп, шулай итеп исән калдырдылар. Менә аны берсе дә язмый. Менә аны белмиләр дә, шул кирәк алар ул безнең дуслыкны көчәйтер. Менә бу безнең дуслык көчәяргә тиеш тә, сакланырга тиеш. Менә шундый хәлләр. Рәхмәт инде, бик кызык булды, бик файдалы булды шундый безгә белем инде. Менә шуны күбесен белмибез, кызганычка каршы. Менә ярыйсыз, менә шул хәзинәгез бар шундый белем хәзинәсе. Аллага шөкер. Рәхмәт.